җир шары буенча матур яз фасылы атлап килә. Әлеге кояшлы көнне тагын да җылытырга теләп, 85 ел элек якты дөньяга безнең өчен бик кадерле булган кеше, Самара өлкәсе Новокуйбышевск шәһәрендә гомер сөрүче газиз әнкәебез, яраткан әбекәебез Измайлова Мәхуза Абдулловна үзенең 85 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Әлеге матур гомер бәйрәме белән ихластан аны кияве Рәшид, оныгы Ренат, тормыш иптәше Гөлшат, оныкчасы Булатик, Иске Кулатка районы Урта Терешка авылыннан оныгы Алсу, тормыш иптәше Илдус, оныкчалары Самира һәм Салаватик, улы Тахир, тормыш иптәше Сания, оныклары Венера, Алина, кызы Нурия, тормыш иптәше Рафик, оныгы Юлия, тормыш иптәше Рафик, оныкчалары Тигран һәм Руслан, кече улы Амир, тормыш иптәше Зөлфия, оныклары Динара һәм армия сафларыннан Руслан котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Рәхмәт сиңа, мең рәхмәт. Бар гомереңә булдың түземле. Сәламәт бул, һичбер кайгы күрмә. Ходай олыласын үзеңне. Бүген туган җиремнән мин дә әбием синең сыман ерак яшим. Артта калды бала чагым, яшүсмер еллары. Әти-әнием кочагында озак сабый булдым. Әмма бүген син, сөеклем, әнкәемне алмаштыра алырдай бердән-бер якын кешем. Шуңа бүген синең бәйрәмеңдә аеруча күңелем ымсып җылы хисләргә тула, дип башлаган котлау сәламен оныгыгыз Алсу. Әбием минем тумышы белән Павловка районы Муратовка авылыннан. Яшьли ук туган җирләреннән еракка китсә дә, бер генә дә кындык каны тамган туфрагын онытмый. Сез әбиемә карасагыз сокланып куярсыз. Шын татар хатын кызы, мөселман бәндәсенең асыл заты ул. Гаиләдә гомере буе уңган куллы хуҗабикә булып, ул яраткан тормыш иптәше дә, сөекле әнкәй, бик ягымлы әбекәй булып та җитешә алды. Бар җирдә дә беренче, аны шәһәр күләмендә дә күпләре танып хөрмәт итеп яшиләр. Әйткән сүзеннән һич кенә чыкмыйча, куйган максатларга ирешергә ул үзе генә түгел, балаларын да өйрәтте. Шуңа күрә Мәхузаның оныклары да бер генә дә артка чигенә белмиләр диләр. Ә киресенчә, җиң сызганып, бер эштән дә курыкмыйча алга атлыйлар. Йомшак күңелле, назлы әниебез, әбиебез янында без еш кына сый тулы табын артында җыелышырга яратабыз. Аның татлы теләкләрен, дугаларын, үгет-насихәтләрен тыңлап сәгатьләп сөйләшеп утырабыз. Рәхәт тә бит әбием синең янәшәңдә. Барыбыз өчен дә тигез кайгырса да, бүген аның бар күңеле армия сафларында булган оныгы Руслан янында. Шуңа күрә ул да әбекәй, бүген синең юбилееңдә Хак Тәгаләдән саулыклы озын гомер сорый. Синең белән тиздән күрешәсе бар әле ди. Балаларын өчен үрнәк өлгесе, күпләргә ярдәм кулы сузучы дус та, кардәш тә син. Бүген инде шушы биеклегеңнән карап син берне аңлыйсың. Гомерләр кыска булса да, аны яши белеп яшәргә кирәк. Һәм син моны булдырдың, әбекәем. Хәзерге вакытта яшь күрешеп булмаса да шалтырату мөмкинлеге бар. Синең тавышыңны ишетәм дә, мин үз-үземне бәхетле итеп хис итәм. Әниемне сагынып синең җылыңа сыенам. Ходай Тәгалә биргән гомергә истәп сиңа, кадерле әниебез, тынычлык, сәламәтлек, кайгы-хәсрәтсез яшәргә язсын. Дөньялар тыныч булсын, сабырлыгың сүнмәсен, сүрелмәсен. Әниебез безнең, кадерлебез, без бәхетле җирдә син барга. Фәрештәләр кунсын иңнәреңә туган көнең белән котларга. Төрле чакны күргәнсеңдер, әни. Йөрәгеңдә күптер яра да. Киңәшчебез, терәгебез булып, озак яшә безнең арада. Чәчләреңә шал кирсә дә, син бит безнең йөрәк түрендә. Озак яшә, кадерлебез, авырмыйча. Син дөньяда безгә бер генә. Әнкәй диеп әйтер кешең булу, нинди бәхет бит ул дөньяда. Кадер-хөрмәт күреп үтсен гомерең, урыннарың булсын гел түрдә. Хөрмәтле Мәхуза Абдулловна, матур юбилеегез мөбарәк булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз.
emle, sen yasap birgen şeylerde demele. İncilli sözler, erkek sözleri, İngilli gözler, erkek gözleri, en yumuşak kullar, en iyisini en doğru yürek, en iyimligi. Azizim deyip aytasım kelar, seni o'ylasam quyoshday kular, sen yilmayganda